Жаңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Татарстанда күп балалы гаиләләргә хөкүмәт өстәмә ярдәм күрсәтәчәк. Бу хакта республика президенты Рөстәм Миңнеханов белдерде. Бизнес вәкилләре нинди сораулар борчый, бу хакта эшмәкәрләр очрашуында сөйләштеләр. Урында Гүзәл Габдуллина булып кайтты. Шау Татар дәүләт драма театрында премьера. Тамашачылар игътибарына Яхсуф Шафиқов әсәре буенча Хуш Агыйдел спектакле тәкъдим ителде. Татарстанда күп балалы гаиләләргә хөкүмәт өстәмә ярдәм күрсәтәчәк. Бу хакта республика президенты Рөстәм Миңнеханов 1 июнь көнне ана даны медален тапшыру тантанасында белдерде. Әлеге ярдәм җан башына керем яшәү минимумыннан кимрәк булган очракта билгеләнә. 2020 елның 1 июненнән 5 һәм аннан да күбрәк бала тәрбияләүче гаиләгә айлык пособие түләнәчәк. Шулай ук 3 һәм аннан күбрәк бала тәрбияләүче гаиләләрдә балалар бакчага бушлай йөриячәк. 3 яшькә кадәрге балалар сәламәтлеген саклау максатыннан гаиләләр өчен даруга елына 10 000 сумга электрон сертификаты гамәлгә кертеләчәк. Рөстәм Миңнеханов әлеге ярдәм чаралары уңай нәтиҗәләре бирер дип ышануын белдерде. Гаилә җәмгыятенең рухи сәламәтлеген саклый, шуңа күрә һәрвакыт гаиләнең төп бурычы булып, балаларны үстерү белән бер рәттән аларга тиешле тәрбия бирү, тормышта үз юлларын табарга өйрәтү дә тора. Кадерле дуслар, гаиләләребез имин һәм матур булсын. Чарада президент республиканың 5 гаиләсен ана даны медале белән бүләкләде. Алар арасында шәһәрдәшебез дә бар. Ирина Аблукова 11 бала үстерә. Тормыш иптәше Александр белән аларда кечкенәдән хезмәткә мәхәббәт тәрбиялиләр. Моны шәһәр статусын нинди өстенлекләр бирә, эшкуарның санын нәрсә хисабын арттырырга телиләр, аларга нинди ярдәм күрсәтеләчәк. Бу хакта эшмәкәрләр җыенында сөйләделәр. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Эш башлаучы бизнесменнардан һәм алдынгы оешмалардан күргәзмә. Шул рәвешле эшкуарлар яңа клиентлар таба. Утырыш башланыр алдыннан эш килешүгә кул куелды. Алар кече һәм урта эшмәкәрлекне үстерүгә кагыла. Наил Мәһдиев Чаллы эшмәкәрләре дәүләт ярдәменнән актив куллана дип билгеләде. Мисал өчен соңгы елларда Моны шәһәрләр үсеше фондыннан гына да Чаллы 2,5 миллиард сум акча җәлеп иткән. Әмма дәүләт думасы депутаты Әлфия Кагогина быел Моны шәһәрләрне үстерү проекты федераль программадан төшеп калды дип аңлатты. Әмма проектны яңадан федераль дәрәҗәгә үстерергә кирәк диде. Жители моногородов, а это более 50%, жители оценивают состояние, качество жизни в моногородах как нетерпимое или терпимое с трудом. Это очень плохо, и нам нужно сделать очень много, чтобы выровнять условия жизнедеятельности моногородов со всей России. Республиканың икътисад министры да планнары белән бүлеште. Это и снижение контрольно-надзорной деятельности в части административного давления, это и образовательная деятельность, и консультации со стороны органов власти. Прежде всего, это доверие, популяризация бизнеса. Татарстан эшмәкәрлекне үстерүгә федераль бюджет акчаларын җәлеп итүдә лидер. Быел узган ел белән чагыштырганда финанс ярдәмен 20 тапкыр күбрәк алуга ирешкәннәр. 2019 ел ахырына кадәр эшмәкәрлекне үстерүгә 2,5 миллиард сум акча тотачаклар. Бу исә күп кенә проблемаларны хәл итәргә булышачак. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Мәгариф һәм яшьләр эшләре буенча идарә башлыгы итеп моңа кадәр 41 мәктәп директоры булып эшләгән Рөстәм Хужин билгеләнде. Эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә шәһәр мэры аны башка җитәкчеләргә тәкъдим итте. Моңа кадәр идарә башлыгы булган Венер Харисов май аеннан автозавод районы башлыгы булып эшли. Наил Мәһдиев мәгариф тармагының мөһимлеген ассызыклады. Алга таба да күркәм традицияләр дәвам итәр дигән ышанычын белдерде. Город Набережные Челны является лидером в нашей республике. Мы занимаем лидирующие позиции и в сфере образования, и в сфере воспитания, и в сфере молодежной политики. Одним словом, хороший у вас фундамент, хороший опыт, кадры очень хорошие. Кадрлар өлкәсенә кагылышлы тагын берничә яңалык бар. Архитектура, шәһәр төзелеше һәм торак үсеше идарәсен 30 яшьлек Айрат Ганиев җитәкләячәк. Мәдәният идарәсе башлыгы итеп 35 яшьлек Румил Кәрәмиев билгеләнде. Ул соңгы елларда шәһәр музей директоры иде. Салым инспекциясендә дә яңа җитәкче. Бу вазифаны Диана Сәгъдинова башкарачак.
2000-га якын чыгарылыш сыйныф укучысы 3 июньдә рус теленнән бердәм дәүләт имтиханы тапшырды. Нәтиҗәләр 20 июньнән дә соңга калмыйча билгеле булырга тиеш. Бу математикадан кала 2нче мәҗбүри сынау, шулай 9нчы сыйныф укучылары өчен дәүләт имтиханнары дәвам итә. Республикабызда сайлап ала торган имтиханнар исемлегендә татар теленнән төп дәүләт имтиханы бирү хукукы каралган. Узган уку елында бу фәнне 33 укучы сайлады. Быелгы уку елында үз теләге белән татар телен сайлаган укучылар саны күбрәк, барлыгы 36 булды. Укучыларга имтиханга әзерлек изеннән берничә тапкыр алдан сынап карау мөмкинлеге булдырылды. Укучыларга да методик ярдәм күрсәтелде. 9нчы сыйныф укучылары татар телен төп дәүләт имтиханы буларак 1 июнь көнне 19нчы мәктәп базасында тапшырдылар. Татар дәүләт драма театрында премьера булды. Хуш Агыйдел спектакле чалу язучысы Яхсуф Шафиков повесте буенча эшләнгән. Аны сәхнә өчен драматург Рауил Сабыр әзерләгән, режиссеры Фаил Ибрахимов. Түбән Кама ГЭС төзелгән вакытта йөзләгән авыллар су басу зонасына эләгән. Аларны башка урыннарга күчерәләр. Спектакль шул вакыйгалар турында. Яңа әсәр эчтәлеге үзенчәлекле образлары куелышы белән дә истә кала торган. Күмәк җырлар, пластик биюләр беркемне дә битараф калдырмый. Премьераны беренчеләрдән булып Римма Султанова карады. Иҗат сезоны ябылуга премьера. Бу татар театрының матур гадәте. Быел коллектив тамашачыга 3 премьера бүләк итте. Бусы Хуш Агыйдел Актаныш районының бер юкка чыккан авылы турында. Ул зур сусаклагыч төзелгәндә су астында калырга тиеш була. 52 мең гектар шулай буш ята хәзер. Суда җитәр-җитмәс калды. Шунда 20 авылларны куйдылар. Аларның практически берсе дә калмады. Алар Сарапулда күчтеләр. Авылны күчерәләр дигән яман хәбәр җай гына аккан тормышның астын өскә китерә. Әсәрнең төп герое Фатих туган нигезен ташларга мәҗбүр була. Гомере буе читтә авылын сагынып яши. Бу рольне Татарстанның атказанган артисты Рафил Сагыдуллин башкара. Спектакльдә театрның барлык артистлары да уйный. Пластик биюләрне яшь балетмейстер Нурбек Батулла куйган. Артистларның үзенчәлекле кул хәрәкәтләре Агыйдел елгасын сурәтли. Бик тәсирле килеп чыккан. Күмәк җырларны хормейстер Әнәс Файрушин әзерләгән. Татар халык җырлары моңсу вакыйгаларны онытып торырга ярдәм итә. Хуш Агыйдел халыкка алдагы сезонда күрсәтеләчәк. Июнь айында театрда балалар өчен спектакльләр барачак. Яңа бинага килгәндә коллизейны реконструкцияләү проекты расланган, дип белдерде театр җитәкчелеге. Бүгенге көндә Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының без карарын көтәбез. Ул карар инде менә шушы реконструкциягә акча бүлеп бирү турындагы карар булачак. Римма Султанова, Ленар Султанов, яңалыклар. Изге Рамазан ае төгәлләнде, мөселманнар ай буе ураза тоттылар, Коръән укыдылар, изге гамәлләр кылдылар. Барлык мәчетләрдә тәравих намазлары укылды, ифтар мәҗлесләре оештырылды. Ураза гаете 4 июньдә булачак. Ул Чаллы мәчетләрендә иртәнге сәгать 7-дә бәйрәм вагызы белән башланып китә. Аннан гает намазы укылачак. Көндезге сәгать 2-дә Мөхтәсибәт җиңү паркында шәһәр күләм ураза бәйрәме уздыра. Аның программасы бик бай. Сәгать 2-дә безнең инде шәһәр паркында, җиңү паркында балалар һәм гаилә бәйрәме булачак. Бу Чаллыда беренче тапкыр. Шуңа күрә Гайыс Кырдан сезләрне беренчедән мәчеткә чакырабыз. Шушы гаит намазына, икенчедән шушы матур бәйрәмебезгә балалар санаклары белән килеп, шушы бәйрәмдә катнашырга, күңел ачарга Аллаһ насыйп итсен барчабызга да. Бу сезгә эшкәрәш соңгы мәгълүматы иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Приглашаем на всероссийскую выставку питания и напитки, технологии и оборудование и на дегустационный фестиваль с 4 по 9 июня в ВЦ «Экспокама». Бюджетные места, обучение в набережных Челнах, диплом Федерального университета. Твой выбор – Набережно-Челнинский институт КФУ. Звони 88552 58 99 66. От Абхазии до Камчатки. Фермерские свежие продукты к вашему столу. Разнообразие мясных деликатесов, сыры Кубани и Адыгеи. Приходите и пробуйте. Набережные Челны с 4 по 9 июня. Экспокама.